Исәмесез сишәмбе 26 март яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольны таныштырам. Бүген безнең программада. Казан оешмаларында куркынычсызлык чаралары ничек тәэмин ителә? Тамашачылар да, хезмәткәрләр дә аларны җиңел генә ачып, урамга чыгып китә алалар. Татарстанда кеше күп җыела торган объектлар гадәттән тыш хәлләргә әзерме? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Музей маршрутлары, китапханәчеләр конгрессы һәм балалар фольклориадасы. Безнең тагы бер юнәлеш булачак ул Казан арты. Вот как раз Казан арты буенча безнең без күрсәтәбез ничек бергәләшеп эшләргә була. 2024 елда Татарстанда тагын нинди зур мәдәни чаралар узачак? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Лаештагы яңа мәчеттә беренче ифтар мәҗлесе үтте. Мәчет безнең халыкка хезмәт итсен, яктылыкка алып барсын. Ифтар мәҗлесеннән Илдар Сафиуллин. Бүгеннән Татарстанда масса күләм чаралары оештырганда, шул исәптән сәүдә күңел ачу үзәкләрендә, җәмәгать транспортында, коммуникация һәм элемтә объектларында, кеше гомере һәм сәламәтлегенә зыян килү куркынычы зур булган предприятиеләрдә иминлек таләпләрен көчәйтә башладылар. Кичә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов шундый күрсәтмә биргән иде. Бу көннәрдә террорчылыкка каршы чараларга зур игътибар ясала. Казанның кайсы оешмаларында саклык алымнарын ныгыта башлаганнар һәм ничек итеп? Моны Рания Абдрахманова белеште. Илдәге шымлы вәзгыять сәүдә үзәкләренә, мәдәният учреждениеләренә, гомумән кеше күп йөри торган урыннарга керү кагыйдәләрен үзгәртергә кирәклеген күрсәтте ди белгечләр. Әмма әлеге объектлар үзләре моңа ни дәрәҗәдә әзер? Татарстан оешмалары мисалында карыйк. Түбән Камадагы сәүдә үзәкләренең берсе зур букчаларның эчендә нибарын тикшерәләр, шик тудырган кешеләргә сораулар бирәләр. Иминлек хезмәте вәкилләре даими сакта. Вәзгыятьне күзәтеп торырга 300 видеокамера ярдәм итә. Эльвина Зайнуллина алардан күзендә алмый. В основном просматриваются главные зоны. Нигездә төп урыннарны урамга чыга торган ишекләрне карап торабыз. Капюшон кигән кешеләр, як-якка артык караны бирүчләр әлбәттә шик уята. Подозрительные там, я не знаю, в капюшонах, там как-то смотрят так вот. Эвакуация ишекләре дигән билге якты булып күренеп торам. Шул вакытта алар аша урам ягыннан кирип булмый. Районда халык өчен махсус белешмә кәгазьләре әзерләнгән. В торговых центрах мы разработали вот такие афиши. Здесь вы можете увидеть алгоритм действий в случае террористических атак. Монысы Казандагы зур сәүдә үзәкләренең берсе. Көн дәвамында кибетләрендә меңләгән кеше йөри. Ачылган чук ишек төбендә чират иде. Эчтә тагын бер чират, чөнки тимер детектор аша узасы. Букчаларны тикшерәләр, телефон һәм тимер әйберләр өстәлгә куелырга тиеш. Без шәхси затлар кебек кирип куркынычсызлык чаралары ни дәрәҗәдә көчәйтелгән икәнне карарга булдык. Кагыйдәләрдә әйтик, сәүдә үзәге эчендә видеога төшерергә ярамый дип язылган. Сак хезмәте безнең бу эшкә тиз арада игътибар итте. Росгвардия хезмәткәрләре чакырыла. Алар 3 минутта килеп җитте. Димәк, бу үзәктә иминлеккә чыннан да җитди карыйлар. Монысы Казанның Сәйд Галиф исемендәге мәдәният сарае. Пычак яки кайчы кебек әйбер алып кирергә теләүчеләрне тимер детекторы шулай кисәтә. Мәдәният сарае территориясын 60 видеокамера күзәтә. Алардагы кадрлар оешма эчендәге экранда күренә. Берәр хәл була калса, вахтер яисә шәхси сак оешмасы хезмәткәре кисәтү тимәс аша шунда ук хәбәр итә ала. Здесь кнопка и там одна кнопка. Где компьютер, там это стационарный. Это собой всегда. Бу мәдәният сараеннан 23 ишек аша чыгып була. 4-се тамашачылар залыннан турыдан-туры урамга үтергә мөмкинлек бирә. Менә башырга мөмкин. Караш киләнме? Турыдан-туры урамга чыгып китәргә мөмкин. Инде монда ишрак булган вакытта кешеләр мондан чыгып 101 мәктәп территориясына җыелалар. Биредә сак хезмәткәрләре саны арттырылмаган. Коллектив белән өстәмә инструктаж уздырыла, эшләрендә үзгәрешләр бар. Рәиснең карарыннан соң әлбәттә без бөтен хезмәткәрләр белән яңадан куркынычсызлык буенча инструктаж үткәрдек. Ул даими рәвештә үткәрелә. Бу инде өстәмә рәвештә дип әйтергә кирәк. Һәм әлбәттә менә бу хезмәткәрләр тарафыннан дежурлыкны без яңадан торгыздык.
Гәрчә без аны балалар язылган вакытта күбрәк эшлибез. Көз айларында, сезон ачылган вакытта. Хәзер өстәмә рәвештә тагын безнең хезмәткәрләр вестибюльдә дежурлык итәләр. Иминлек чараларын көчәйтүнең мөһимлеген һәркем аңлый. Сумку открыл, все показал. Букчаны тикшертүнең нәрсәсе бар инде? Ачасың да күрсәтәсең, бернинди авырлыгы юк. Халыкның үзенең башында булмаса, андый саклаучылар белән генә бер нәрсә дә эшләп булмый. Һәрбер баланы яслигә җиргәннән бирле шуннан өйрәтергә кирәк. Бер-береңне хөрмәтләү турында. Хәзерге вакытның таләпләре шундый булгач, бу илдә яшәгән кешегә бу таләпләргә туры килә инде. Подчиняться. Кайсы шәһәр төбәктә яшәсәләр дә, Мәскәүдәге фаҗига һәркемнең күңеленә ук булып кадалды. Теракттан соң 4 көн узса да халык Казанның Бауман урамындагы мемориалга чәчәкләр китерүен дәвам итә. Просто от души жалко. Шын күңелдән кызганыч, анда бит күпме халыкның бер гаепсезгә гомере өзелде. Это для всех очень большая потеря и безусловно для всех это огромная скорбь. Кайгы уртаклашу сүзләре бөтен Татарстан буйлап яңгырый. Бу фаҗига Мәскәү регионы өчен генә түгел, бөтен Россия Федерациясе өчен зур кайгы, зур трагедия булды дип саныйм. Без Әлмәт халкы, бөтен республика халкы, каза күрүчеләрне, аларның туганнарының кайгысын уртаклашабыз. Һәм әлбәттә халыкны бу фаҗига берләштерде дип уйлыйм. Фаҗигада һәлак булучыларның гаиләләренә һәм зыян күрүчеләргә ярдәм итү өчен бөтен ил белән ярдәм җыялар. Россия хөкүмәт рәисе урынбасары Татьяна Голикова хәбәр итүенчә, хәзергә 1 миллиард сумнан артык акча тупланган. Фәрит Мөхәммәтшин белдерүенчә, Бердәм Россия партиясе тәкъдиме белән бу эшкә Добромир хәйрия оешмасы да җәлеп ителгән. Шулай ук Кызыл Хач оешмасы да акча җыя. Танылган дирижер Рөстәм Абязов оркестры фестиваль концертларыннан кергән акчаларның бер өлешен нәкъ менә алар аша җибәрергә җыена. Перечислить в Красный Крест, там есть специальный счет. Кызыл Хачка күчергә җыенабыз. Аларда зыян күрүчеләргә ярдәм итү өчен махсус счет бар. Зур сумма булмаса да, эш анда түгел, эш игътибарда. Бу фаҗига бөтен илне тетрәндерде. Всю Россию потрясло это событие. Республикада иминлек чараларын көчәйтү алга табада дәвам итәчәк. Кайдадыр сак хезмәткәрләре санын арттырырга җыеналар. Татарстанның милли музеена әйтик, хәзердән букчалар белән бөтенләй кергә ярамаячагы билгеле булды. Дәүләт думасы депутатлары яңа законнар әзерли. Рани Абдрахманова, Адилә Закирова, Алмаз Зияддинов, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Соңгы мәгълүматлар буенча Мәскәү өлкәсендәге фаҗигада 139 кеше һәлак булган. Алар арасында 3 бала да бар. 182 кеше тән җәрәхәтләре ала. Бүген Татарстан Дәүләт Советының законлылык һәм хокук тәртибе комитеты утырышында да халык күп йөри торган объектларда янгын куркынычсызлыгы мәсьәләсе күтәрелде. Җыелышка Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре чакырылган иде. Депутат Илдар Шамилов Мәскәү өлкәсендә булган фаҗигадан соң янгын сөндерүчеләрдән законга үзгәрешләр кертү буенча тәкъдимнәр көтә. Әйтик, халык күп җыела торган биналарны төзү таләпләрен катгыйландыру турында. Аеруча төзелеш материаллары игътибар үзәгендә булырга тиеш, чөнки кайбер биналар салам йорт төсле күз ачып йомганчы янып бетәде ул. Янгын сөндерүчеләр мондый кануннар инде гамәлдә дип белдерде. На сегодняшний день проблема состоит не в том, что нет норматива, не определено, из чего надо и как надо строить. Мондый объектларны төзегән вакытта нинди материаллар кулланырга яраганлыгы турында норматив һәм регламентлар бар. Алар янгын куркынычсызлыгы таләпләренә тулысынча җавап бирә. Проблема башка да. Бүген халык күп йөри торган объектларның кайберләре үзгәртелеп корылган. Баштан ук мондый максатны күздә тотып төзелмәгән. Нәтиҗәдә тиешле кагыйдәләр тулысынча үтәлми. Ничек янгын вакытында яңа тура базары эчендәге кешеләрнең исән калу мөмкинлеге Адмиралдагыга караганда зуррак булган. Һәм нигә Татарстанда янгын куркынычсызлыгы өчен 3 миллиард сум акча бүлеп бирелә. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Казанда бер кызның өстенә түбәдән боз төшкән. Әлеге хәл Горький урамында сәламәтлек саклау идарәсе бинасы янында килеп чыга. Зыян күрүче аягына да баса алмый. Ашыгыч ярдәм машинасына узып баручылар чакырткан. Хәзер хәле уртача авырлыкта. Шәһәрнең 7нче хастаханәсендә дәвалана. Прокуратура тикшерү алып бара. Көннәр җылтып җибәргәч юлларда зур гүлләүкләр дә барлыкка килә. Бу кадрларда ферма шоссесы. Анда күренгәнчә су җиңел автомобильләрнең ишекләренә кадәр җиткән.
Кичә Казандагы кайбер урамнарны су басу сәбәпле метроэлектротранс, танк бөҗрасы юнәлешендә йөрүче троллейбуслар хәрәкәтен үзгәрткән иде. Исегезгә төшерәбез, язгы ташу алдыннан башкалада югары әзерлек режимы кертелде. Ул быел бер атнага соңрак апрель уртасында көтелә. Елгаларда суда былтыргыдан күбрәк булыр дип фаразлыйлар. Синоптиклар иртәгә Казанда һәм башка шәһәр районнарда көчле яңгыр һәм кар явачак ди. Төньяктан искән җилнең тизлеге секундына 23 метрга җитәчәк. Юлларда бозлавык булу ихтимал. Меңләгән кеше яши торган Коры елга торак пунктында автобусы сынтыгәләр. Ярдәм сорап безнең редакциягә мөрәҗәгать иттеләр. Коры елга Казанның авиатөзелеш районында урнашкан бистә. Бердән Башкалага кадәр йөрүче бердән-бер маршрут автобусы 37-нче номерлы иде. Әмма былтыр аларның саны кискен кимегән. Икегә генә кала. Транспорт комитетында бу проблеманы ничек хәл итәргә җыеналар? Рания Абдрахманова белеште. Автобус инде безнең ул самый кирәкле әйбер. Сабировлар Коры елгада 2017 елдан бирле яши, 2 балалары бар. Берсе бакчага, икенчесе мәктәпкә йөри. Белем һәм тәрбия бирү йортлары икесе дә Казанда. Анда безгә җәяү барып бик җирак, шуның өчен безгә бик автобус кирәк инде. Минем улым кичке 8-дә аның түгәрәкләре башлана, кичке 9-га хәтлек баруын барып җитсәм, кайтуы бик кыен. Таксиларда бик редко була, чөнки юллар яхшы түгел. Бездән барысы да көнләшәләр иде, әйтәләр иде, сезнең 37-нче автобус иң яхшы рейс, еракка йөри, кая барасыз, килә шунда бара аласыз. Борисоглебск поселогы, Кадыш поселогы, гел шулай әйтә иде. Хәзер менә бездә шундый проблемага юлыктык. Әлбәттә начар. Коры елга бистәсеннән Казанга бердән-бер 37-нче маршрут автобусында йөриләр иде. Ул 30 чакрым араны узам. Бистә зиратыннан ферма 2 тукталышына кадәр барган. Әмма быелның гыйнварында автобуслар санын кискен киметкәннәр. 18-дән 2-гә генә калган. Шуңа җәмәгать транспортын көтү вакыты бермә-бер озая. Кышкы бураннарда 2 сәгать көткән вакытлар булды дип биредә яшәүчеләр. Автобустан өметен өзгән халык якындагы тукталышларга барырга мәҗбүр. Бу кимендә ярты сәгатьлек юл диләр. Һәм моның өчен Коры елга күпер аша чыгырга кирәк. Аның күргәнегезчә тротуары тар, кыш айларында ул гомумән кар астында калып, менә шулай машиналар арасыннан юлдан барырга туры килә диләр. Язгы көзгө чорда сине машиналарның баштан аяк су чәчрәтеп китүе ихтимал. Коры елга бистәсендә балалар бакчасы, сырхауханә, даруханәләр юк, шәһәргә барырга кирәк. Шуңа җирле халык ярдәм сорап кайда гына мөрәҗәгать итмәгән. Беренчеләрдән булып прокуратурага хат языла. Без тикшерү үткәрдек. Шушы мөрәҗәгать буенча тикшерү барышында кайбер закон бозуларны таптык. Һәм тикшерү нәтиҗәләреннән соң Казан шәһәренең башкарма комитеты җитәкчесенең исеменә представление кертелде. Һәм шушы представлениене керткәчтен шушы сорау хәл ителде дип әйтер идем. Чөнки менә 1 марттан яңа кыскартылган автобус маршруты булдырылды 37-дә А. Чыннан да март башыннан Коры елгадан 37-нче А маршрутын ачканнар. Тик ул авиатөзелеш метро станциясенә кадәр генә бара диләр. Анда да шул 2 автобус кына йөри икән. Если мне раньше надо было доехать до Мин моңа кадәр эшкә барып җитү өчен башта 37-нче автобуска утырып Камал театрына кадәр бара, аннары башка автобуска күчеп утыра идем. Хәзер 3 автобус белән йөрим. Өйгә кайтканда да шулай ук. Көнгә 6 автобус дигән сүз бит бу. Юлга күпме акча түлим, хезмәт хакы артмый. Казан башкарма комитетында әйтүләренчә 37-нче маршрут шәхси эшмәкәр Роберт Гыйләҗев карамагында. Кадрлар кытлыгы булганга күрә аңа автобуслар санын киметергә туры килгән диләр биредә. Шуңа хәзер 18 автобусның 2-се генә йөри дә. Автобусов достаточно вот ПТП сейчас? Это гараж, не знаю. А кондукторлар? Кондукторлар... Может, кондукторлар җитмидер или водительләр җитмидер? Ну, гараж, спросите, пожалуйста. Паркта автобуслар барлыгын күрдек, тик алар төзекме, юкмы икәнен белә алмадык. 37-нче маршрут өчен җаваплы оешмадан аңлатма булмады. Без мөрәҗәгать иткәндә хуҗа кеше эш урынында түгел иде. Шәһәрнең транспорт комитеты мәсьәләне ничек хәл итәргә җыена? Бу хакта аларның үзләреннән сорадык. 6 марттан Казанда 37А дигән яңа автобус маршруты ачылды. Ул Коры елгадан Ленин исемендәге мәдәният йорты тукталышына кадәр йөри. Аны 37-нче номерлы маршрутка алмаш итеп, халык сорауы буенча булдырдылар. Соңгы тукталыш Ленин исемендәге мәдәният сарае, уңайлы урын. Оннан 6-нчы, 18-нче, 33-нче, 40-нчы, 43-нче, 50-нче, 60-нчы, 78-нче, 89-нчы маршрут автобуслары, 1-нче, 6-нчы трамвайлар, 13-нче троллейбус йөри. Метро тукталышы якында гына.
Казанның башкарма комитетында шуны хәбәр иттеләр, әлегә бу маршрутны сынап карыйлар. 37-нче маршрутны яңадан ачу өчен конкурс игълан итәргә җыеналар. Хәзергә бу эшнең документлары әзерләнә. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы. Бүгін Рөстәм Миннеханов республиканың инвестиция советы утырышын уздырды. 230 миллиард сумлык 10 проект карадылар. Татарстанда тагын 3 яңа сәнәгать паркы барлыкка киләчәк. Икесе Биектау районында, берсе Югарысланда. Авыл хуҗалыгы юнәлешендә эш алып барачаклар. Тукай районында асфальт, бетон заводы, Ютазыда ел әйләнәсе ял итү өчен глэмпинг, Башкалада Казансу яр буенда ресторан комплексы төзергә ниятлиләр. Шулай проектлар арасында Чистай үзәгендә пляж, Яшелүзән районындагы индустриаль парк хезмәткәрләре өчен хостел, объектларны вандаллардан саклау җайланмаларын җитештерү оешмасы бар. Бүген Менделеевскидагы аммоник газ химия комплексының 2нче чираты төзелешендә хупладылар. Бу проектлар ярдәмендә 20 мең яңа эш урыны булдырылачак. Татарстан бюджетка керем күләме буенча Иделбу федераль округында беренче урында тора. Россия төбәкләре арасында беренче бишлектә. Быелның гыйнвар һәм февраль айларында республика казнасына 69 миллиард сум акча кергән. Бу нигездә физик затларның һәм оешмаларның керем өчен түләнгән салымнары. Бу хакта бүген журналистларга сөйләделәр. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда республиканың төзелеш, нефть, газ, машина төзелеше тармакларында керем арткан, ә химия һәм нефть химиясендә азайган. Финанс министры орынбасары Алла Анфимова әйтүенчә, бу күрсәткеч Казаноргсинтез, Түбән Кама шина заводлары һәм Нәфис Косметикс компаниясендә җитештерү күләме кимү белән бәйле. По налоговым и неналоговым доходам на 24 год. 2024 елның солым һәм солым булмаган керемнәр планы 400 миллиард сум күләмендә расланган. Татарстанда быелның гыйнвар һәм февраль айларындагы берләштерелгән бюджет үтәлеше алдан каралган уртача нормага туры килә. Бу чыгымнарны да арттырма мөмкинлеген бирде. Контракт буенча хәрби хезмәткә язылучыларга бер тапкыр бирелә торган 400 мең сум акчаны түләү вакыты 1 апрельгә кадәр озайтылды. Аның 195 меңе оборона министрлыгыннан, 205 мең сумы республика предприятиеләренең, башка төбәкләрдә яшәүчеләр Татарстан хәрби комиссариатлары аша контракт төзгән очракта 500 мең сум акча ала. Казанлыларга башкарма комитеттан бер тапкыр 200 мең сум бирелә. Шулай ук Татарстан рәисе указы нигезендә бирелүче 305 мең сум гамәлдә. Бу акча өлешчә мобилизация буенча алынып, яисә хәрби чакырылыш буенча армиягә китеп, контракт төзүчеләргә түләнә. Килешүнең 8-64 яшькә кадәрге кешеләр төзи ала. Аларны хәрби кием белән тәэмин итәләр, өйрәтәләр, хәрби белгечлек сайларга булышалар. Бүген Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләренә Казаннан чираттагы гуманитар йөкне озаттылар. 6 машинага 100 тоннадан артык кирәк-ярак тиелгән. Илнең яңа төбәкләрендә яшәүчеләргә азык-төлек, кием, салым, техника, көнкүреш химиясе товарлары алып баралар. Шулай мәктәпләр өчен спорт җиһазлары әзерләнгән. Түбән Камада 1 тонна китап һәм азык-төлек, Аксубай районында 1 тонна ярым кием, салым һәм продукция. Алабугада 25 мич туплаганнар. Бу эштә республика оешмалары да актив катнаша. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Бердәм Россия партиясе тарафыннан 2000 тоннадан артык гуманитар ярдәм узатылды. Здесь же бытовая техника, потому что социальные объекты. Көнкүреш техникасы да бар, чөнки социаль объектлар торгызыла, аларга җылылык һәм электр энергиясе үткәрелә. Тормыш җанлана, шуңа күрә яшәү һәм эшләү өчен яхшы шартлар булсын өчен булар да мөһим. Нормальной жизни и работы. Шулай ук бүген Татарстан шефлек калган шәһәрләргә игелекле Казан хәйрия оешмасы теләктәшлеге белән тагын 2 йөк машинасы ярдәм җибәрелде. Аларда 30 тонна азык-төлек, көнкүреш химиясе, дарулар, төзелеш материаллары. Бу яңадан ут һәм су кертелә башлаган шәһәрләр өчен бик мөһим диләр. Тиздән Татарстан белгечләре су һәм җылылык торбаларын төкләндерә һәм электр челтәрләрен яңарта башлаячак. Китапхана конгрессы, музей форумы, балалар фольклориадасы, мусульман киносы фестивале. Татарстан быел шундый зур мәдәни чараларны үткәрергә әзерләнә. Бу хакта бүген хөкүмәт йортында журналистларга сөйләделәр. Ел дәвамында республикада 6 меңнән артык мәдәни чара узачак. Татарстан Республикасында мәдәният милли проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Быел Татарстанда 14 яңа мәдәният объекты кулланылышка тапшырылырга тиеш. Апас Әлкидә авыл мәдәният йортлары, Алабуга, Чүпрәле, Күкмырада яңа китапханәләр ишекләрен ачачак. Сорман сәнгать мәктәбе капиталь цикләндерелә. Орча, Тәтеш, Алабугада музейлар заманча җиһазландырыла. Мәдәният ил күләм проектының тагын бер мөһим юнәлеше белгечләр әзерләү. Кеше булмаса, эштә булмаячак. Бина гына була. Бинада
барыбер ул бина гына түгел, анда тормыш булырга тиеш. Шуңа күрә шәхес безнең Әлеге тармак белгечләренең тәҗрибәсен арттыру һәм башкаларга таныту максатыннан быел Татарстанда федераль дәрәҗәдәге берничә мәдәни вакыйга оештырылачак. 24 апрельдән 27-сенә кадәр Казанда музей маршрутлары форумы үтәм. Делегатларны Татарстанның музей фондлары эшчәнлеге белән таныштырачаклар. Әлеге форум Татарстан тәҗрибәсен башка төбәк һәм илләргә дә таныту мөмкинлеге. Казанга бу көннәрдә зур федераль музейлар да үз проектларын алып киләчәк. Крупные проекты федеральных музеев. Татарстан китап укучылар саны буенча илдә беренче, шуңа байында башкалабыз китапханә конгрессын кабул итәчәк. Татарстан аны беренче тапкыр халыкара дәрәҗәдә оештыра. 2000 кунак килүе көтелә. Кытай, Сирия, Иран, Куба, Һиндстан белгечләре дә булачак. Собирается на нашей площадке обсуждать. Без төрле китапханәләрнең хәзерге шартлардан ничек хезмәттәшлек итүе турында фикер алышырга телибез. Мәсәлән, Азия һәм якын көнчыгыш илләре, Африка белән багланышлар ничек ныгытыла. Шуңа конгрессның әһәмияте зур. Глобальләшү чорына яраклашудан тыш һәрберебезгә үзенчәлегебезне саклап калу зарур. Будет представлять очень большой интерес. Июньдә Казан урамнары буенча бөтен Россия балалар фольклориадасы катнашучылары узачак. Бу бөтен илдән җыелган фольклор коллективлары. Шәһәрнең төрле урыннарында концерт куеп, Сабан туйда милләтләр дуслыгы парадына төзелергә ниятлиләр. Фольклориада ел сайын уздырыла торган Уен-фест фестивале белән бер вакытта узырга мөмкин. Уен-фест ул аерым юнәлеш шушы фольклориадада булырга тиеш. Фольклор ул бию генә түгел, ул җыр гына түгел. Безнең уенчыклар, алар бит тоже мәгълүматларыбызның езі. Татарстанда ел дәвамында 6000-нән артык зур мәдәни чара уза. Быел күбесе урамда, ачык форматта оештырылачак. Димәк, аларга тамашачы да күбрәк җәлеп ителә. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда эпилепсия диагнозы куелган 2000 бала исәптә тора. Бүген бу авыру турында халыкара мәгълүмат бирү көне. Аны шәмәхә көн дип тә йөртәләр. Әлеге төс очраклыгына сайланмаган. Ул нерв системасына уңай йогынты ясый, тынычландыра дип санала. Эпилепсия сәбәбе генетик факторлар, ул нәселдән килә яки берәр төрле җитди җәрәхәтләнүдән соң барлыкка килергә мөмкин. Бу чирнең 100дән артык билгесе бар. Хәзер заманча дарулар ярдәмендә өянә тоту очракларын 70%-ка киметергә була. Возвращаясь к количественным характеристикам, уважаемые друзья, это ни много ни мало, а 2000 детей. Татарстанда 2000 балага эпилепсия диагнозы куелган. Авыручылар саны арту бары тик табибларның бу чирне тизрәк ачыкларга өйрәнүе белән бәйле. Хәзер тикшерүнең һәм дәвалауның заманча алымнары барлыкка килде. Медицина хезмәткәрләреннән балаларга тагын да игътибарлырак булуларын сорыйм. Большинство людей, когда происходит у кого-то приступ, кешене өянәк тотканын күрсәләр, ярдәм итәргә теләүчеләр авыруның теле артка китмәсен дип, кулларын авызына тыгалар. Әмма бу дөрес түгел. Иң элек авыруны яны белән яткырырга кирәк. Сулыш ала алсын өчен киемен салдыру зарур һәм вакытны карап тору мөһим. Өянәк 5 минуттан артмаса, табиб ярдәме кирәкми. Аннан да артыкка китсәм, аларны чакырту шарт. Не обязательно, но если приступ длится больше 5 минут, обязательно надо вызывать скорую. Бүген Лаешның Зәйнәп мәчетендә беренче ифтар үтте. Әлеге гыйбадәтханә изге Рамазан ае башланыр алдыннан моннан 1 ай элек тантаналы рәвештә ачылган иде. Ул 400 мөселманны сыйдырышла. Лаештагы өр-яңа ак мәчет тау итәгендә елга буенда урнашкан. Аның искиткеч, затлы һәм зиннәтле итеп төзелүенә игътибар итик. Тәрәс уеннары милли һәм дини бизәкләр белән матурланган. Әлеге мәчетне 2019 елда төзи башлаганнар иде. Нәкъ 1 ай элек республика җитәкчелеге катнашында аның тантаналы ачылышы булды. Бүген монда беренче ифтар мәҗлесе. Без хәзер шунда керәбез. Ифтар мәҗлесе башланырга берничә минут вакыт бар. Шул арада монда килгән дин кардәшләр үзара танышалар, күрешәләр һәм хәл-әхвәл белешәләр. Бу шулай ук диндә бик күркәм күренешләрнең берсе. Безнең милләттәшләребез өчен генә түгел, бөтен халык өчен ниндидер бер кешенең күңелен җылыта торган, аны әзрәк тормышка башкачарак карый торган. Әле бу фани дөньядан соң яңадан тагы бер
безнең дә сынау тота торган шунда елның көтеп алган вакыйгасы чоры дип кабул итәбез инде. Яңа мәчеттә узучы беренче ифтар мәҗлесе 200 кешегә исәпләнгән. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен аерым өстәлләр киләгәннәр. Әлеге чара Татарстан Дәүләт Советы депутаты Михаил Страватский тырышлыгы белән оештырылган. Мондый җыелулар бүгенге шартларда халкыбызның бердәмлеген күрсәтә ди монда килүчеләр. Мәчеттә ифтар үткәрү бу гадәт, ничектер, бәлки 20 ел элек керә башлады. Элек ул булмаган. Хәтерләсәгез, элек бит өйләрдә үткәрә идек. Яңа гадәт. Монда алга табада ифтарлар үткәреләчәк һәм әлбәттә даими рәвештә намазлар укыла. Шулай ук икенче катта мәдрәсә дә бар. Анда дин тәгълиматларына өйрәтәләр. Әлегә мәхәббәт бинада динне алга сөрү белән бер рәттән милли мирасын саклау буенча да зур эшләр алып барыла. Лаиштан Илдар Сафиуллин, Рамзел Гарипов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit. Только в марте с преимуществом до 1 150 000 рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чайкова 54Б. Подробности 207-2080. Международные поставки товаров, логистика. Наш сайт trade-prof.com. Телефон +7 903 130 27 99. Футбольный клуб «Рубин» приглашает вас на матч, который состоится на стадионе «Акбарс-Арена» 31 марта в 16:30. Соперником нашей команды станет футбольный клуб «Ахмат». Билеты в кассах стадиона и на сайте tickets.rubindefискazan.ru. Мәскәү, Каршал, өр-яңа концерт программасы белән Фирдус Тямаев Мәскәү концерт залында. 13 апрель Мәскәү, Тямаев. Билетлар Заманча.ру сайтында. Изысканный ресторан у вас дома, в офисе и даже на даче. Кейтеринг Айгуль Усмановой. Вкусное халяль-меню с красивой подачей. Берем заказы даже за 2 часа до прихода гостей. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Башкортстанның халык Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиевның өстәмә концертларына рәхим итегез. 7 апрельдән 11-нә кадәр. Казан, Уникс. Скачивайте мобильное приложение «Оплата за газ». Оплачивайте картой любого банка за газ и оказанные услуги без комиссии. Передавайте показания одним касанием экрана. Подключайте функции автоплатежа. Вам будет доступна история всех платежей и начислений, а также информация об установленном оборудовании и сроки поверки счетчиков. «Газпром Трансгаз Казань» рекомендует мобильное приложение «Оплата за газ». Это просто и удобно. В честь 8 марта дарим автоледи iPhone за покупку нового автомобиля «Москвич» в дилерском центре «Луидор». До 31 марта купи «Москвич» от 1 590 000 рублей в «Луидор» и получи iPhone в подарок. В кредит всего от 710 рублей в день и каска в подарок. Подробности по телефону 8 800 2002 402. 31 март. Филармония. Күп санлы тамашачылар сорауы буенча Татарстан Республикасының җыр һәм бию ансамбленең өстәмә концерты башлана 17 сәгатьтә. Исәнмесез, сезнең белән студиода мин Рәүф Шакиров. Киләсе тәүлектә Татарстан циклон йогынтысында калачак. Көчле җил көтелә. Ә хәзер тулырак. Яз яңару чоры. Данил Мастердан түбән бәядән кухня һәм шкаф купега заказ бирергә ашыгыз. Март ахырына кадәр генә корпус җиһазлары 20% ташлама белән тәкъдим ителә. Тулы мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы буенча Орча, Балтачка, Биектауда болытлы, яңгыр һәм җипшек кар явачак. Көндез температура 0+1 градус, төнлә -2, -3. Буа, Кайбыш, Чүпрәледә болытлы, карлы яңгыр фаразлана. Көндез температура 0,1 градус җылы, төнлә 1-2 градус салкын. Чистай, Аксубай һәм Чирмешәндә болытлы булачак. Явым-төшем көтелә.
Температура көндіз 1-2 градус жылы, түнлі 2-3 градус салқын. Яршаллы түбәнкәмі һәм әгәржеде бұлытлы, яңғыр явашақ. Күндіз плюс 1-3, түнлі минус 1-2. Әлмәт, Леногорск һәм Ознакайда температура көндіз 2-3 градус жылы, түнлі 0-2 градус салқын. Мұнда да яңғыр һәм жіпшік қар. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температура бераз төшә. Көчле җил фаразлана. Аның тизлеге секундына 10 метрга җитәргә мөмкин. Зиядә температура көндез плюс 1 градус болытлы, яңгыр һәм җипшек кар көтелә. Төнлә 1 градус салкын булачак. Булгарда көндез плюс 1, төнлә минус 2. Монда болытлы булачак. Карлы яңгыр фаразлана. Алабугада болытлы, явым төшә. Көндез температура 2 градус җылы, төнлә 2 градус салкын. Татарстан башкаласында болытлы, яңгыр һәм җипшек кар явачак. Көндіз температура плюс 1, төнлә минус 1 градус. Атмосфера басымы нормадан түбәнрәк, ул күмеш баганасын 744 мм тәшкил итә. Җил төньяктан көчле, аның тизлеге секундына 4 метрдан артып китәчәк. Дымлылык 86%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.